Bir kız әтесі янына қонаққа келе. Тұрмыш жарларын сөйлеп, ішін бошата башлай. Арыды мәтиді ол. Тұрмыш мәшақатлары хисапсыз көп. Бар да мен ойлағанша барып шықмай. Өзімні бұлдықсыз, керексіз кішейтіп тұям. Ауырлықларға қаршы күресуге күшім бітті дей. Әтесі жауап етіп, плитеге 3 кәстрөл қоя. Башта хаммасына су, анар бірсіне кешір, екіншісіне йымырқа, соңғысына қахвә сала. Көп мүдір вақыттан соң үшісін де плитеден ала. Е, не өзгерді деп сұрай ол. Йымырқа біле кешір піштілер, қахвә суда әреді дей қызы. Әйе, бірінші қарашқа бұшылай. Әтіптенірек ойлап қарасаң, олар тышқы қияфетлерін өзгерттілер дейерге бұла. Қаты кешер жұмшарды, тағын бір харакет һәм ол бүтінлей излешек. Әнәз бір йымырқа керешінше қатыланды, ватылмас үзлі қалды. Қайнар суаларын өзгертті. Кеше тұрмышында да шулай. Ауырлықлар, сынаулардан соң күшлі кішілер қатлаулы шартларға яраклашып яшәргә үйрәнә, нык була. Көчсезләре исә биршә, сына сыгыла дип аңлата тикше. Кахвә нишли дип сорый кыз. Кахвә алар арасында иң үзенчәлеклесе. Ул авырлыкларга да бирешмәде. Яңа шартларга яләшеп кенә калмыйча, кайнар суны искиткеч тәмле, хош исле ичимлеккә әйләндерде. Тұрмышта да шындай өзіншәлікті кішілер бұла. Алар тирәйінні тамырдан өзгертәләр, яңа сулыш өрәләр, өзләре үшін файда алалар. Күннәрден бір күнне жил кең бұлыннар, иркін қырлар бойлап, ұшып ойнақлап жүргенде, Миләүшә шәшәгін ұшырата. Оның güzelлеген, моторлығын, түсін, нәфислігін көріп шақ қата һәм ғашиқ бұла. Мәхәббәтін білдіру үшін шәшәкні иркәлей, назлый башлый. Әкірін генә исеп, Миләүшә тирәле әйләнә. Шәшкәнең хисләре дә җаваплы була. Ул да җилне сөя, иркәләүләренә җавап итеп, җил искән сайын хуш исен бар дөньяга тарата. Алар шулай мәхәббәт аңлаша торгач, җил егет моңарда гына тукталып калмаска уйлый. Хисләрен тагы да ныграк аңлату өчен көчле давыл булып исә башлый. Эшләр соңа барып җитә ки, җиһанда йөрмә куба. Мондый табигать шартларын кичерә алмаган Нәзбирек Миләүшә сынып төшә, шиңә башлый. Җил ачыргаланып кычкырырга тотына. Мин бит сине шундый яраттым, үземне тулысынча сиңа багышладым. Күрәм, син мине бер дә сөймәгәнсең икән, хисләремә җавап бирмәдең дигән. Миләүшә җавап бирә алмаган. Мәңгелеккә күзләрен йомган. Гашик кеше исендә тотарга тиеш. Мәхәббәтне көч-куәт белән түгел, наз һәм ягымлы мөнәсәбәт белән аңлаталар. Ярату хисе шундый нәзбирек нәрсә, артык катгыйлыктан ул юкка чыгарга да мөмкин. Шәһәрнең бик бай бер кешесе вокзал янында бер агайны очратып, үзен өенә кадәр илтеп куярга сораган. Бәясен 10 сумнан килешкәннәр булар. Ярты сәгатьтән бай йортының капкасы каршына килеп тә туктаганнар. Бай килешкәнчә 10 сум акчасын түләгән дә арбадан төшә башлаган. Кичә улыгызны кайтарып куйган идем. Шулай ук 10 сумнан килештек. Ләкин ул миңа өстәп тагын 5 сум бирде. Улыгыз бигрәк юмарт икән дигән агай. Аның атасы бай сәүдәгәр шул. Ә мин 10 яшемнән ятимлектә үстем. Барлык мал-мөлкәтемне хәләл көчем белән эшләп таптым. Аны арттырыр өчен әллә ничә уку йортын тәмамладым. Үзең эшләп тапмаган малның кадере булмас шул дип җавап биргән бай кеше.